Безнең район тарихында беренче мәртәбә оештырылып каралган әйбер. 50гә якын гаилә бүгенге көндә көч сынаша. Күбесе яхшы уйнаган балаларны шушы ярышта катнаштырудан мәхрүм итмәс өчен әниләре, әтиләре, туганнары уйнарга килделәр. Һәрберсенең почти очкосы бар. Һәрберсе тырышып уйный. Баласы белән кызыксына, туганнарының уйнавы белән кызыксына. Атмосфера бик әйбәт дип саныйм мин монда. Димәк, бу уеннарның киләчәге бар. Бу уеннарның киләчәге бар. Киләчәктә әле күбрәк тә кеше катнашыр дип беләбез. Әле без монда аермадык балалар бакчасы белән мәктәпләрне. Киләчәктә балалар бакчасы арасында аерым да ярыш оештырырга исәп бар. Бергәләп, семья белән кичләрен уйнаштырабыз инде. Ярыш алдыннан да хайран уйнадык инде. Шуңа теге өмет бар инде җиңәрбез дип. Менә җиңдек инде. Аллага тапшырып.